Нәбүхаднесар патша биеклеге 60, киңлеге 6 терсәк булган алтын сын ясатып, аны Бабил өлкәсендәге дүрә тигезлегенә куйдырды. Һәм үзе куйдырган шул сынны изгеләштерү тантанасына түрәләрне, җитәкчеләрне һәм барча төбәкләрнең башлыкларын җыярга әмер бирде. Әлеге түрәләр Нәбүхаднесар патша төзеткән сынны изгеләштерү тантанасына җыелып, сын каршына килеп баскач, сәрәнче көчле тавыш белән булай дип белдерде: "Барлык халыклар, кавымнар һәм кабиләләр, сезгә шундый фәрман бирелә. Саз, сырнай һәм башка уен коралларының тавышын ишетүгә, Нәбүхаднесар куйган алтын сын алдында җиргә капланып, сәҗдә кылыгыз. Кем дә булса җиргә капланып сынга сәҗдә кылмый икән, аны шундук ут бөркеп торган мичкә атачаклар." Уен коралларының тавышы ишетелүгә, барлык халыклар, кавымнар һәм кабиләләр җиргә капланып, Нәбүхаднесар патша төзеткән алтын сынга сәҗдә кылдылар. Шунда килданиләрдән берничә кеше килеп, Нәбүхаднесар патшага яһүдиләр өстеннән әләкләде: "Бабил илендәге эшләр белән идарә итәргә синең тарафтан билгеләнгән яһүди ирләр Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгү синең әмереңә буйсынмыйлар, патша. Алар синең илаһларыңны кадерләмиләр һәм син куйган алтын сынга да сәҗдә кылмыйлар." Ачуыннан ярсыган Нәбүхаднесар шундук Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгүне китерергә боерды. Әлеге ирләрне патша каршына китереп бастыргач, Нәбүхаднесар аларга: "Сез мин куйдырган алтын сынга сәҗдә кылмыйсыз. Шул дөресме? Алайса хәзер сез мин ясаган сынга сәҗдә кылырга әзер торыгыз. Инде сәҗдә кылмыйсыз икән, сезне шундук ут бөркеп торган мичкә атачаклар. Ул вакытта инде бер генә илаһ та минем кулдан сезне коткара алмас", диде. Нәбүхаднесар патшага җавап итеп Шадрах, Мишах, Әбеднәгү булай диделәр: "Кадерләгән Аллабыз коткара алса, ул безне ут булып кызган мичтән һәм синең кулдан да коткарылачак, патша. Инде Аллаһы безне коткармаган очракта да сиңа шул мәгълүм булырга тиеш, патша. Без синең илаһларыңны кадерләмәячәкбез һәм син куйган алтын сын алдында баш ырмаячакбыз." Шушы сүзләрне ишетүгә, Нәбүхаднесарның чырайлары караңгыланды һәм ул мичне гадәттәгегә караганда 7 тапкыр катырак ягарга кушып, гаскәрендәге иң көчле сугышчыларга Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгүне бәйләргә һәм ут бөркеп торган мичкә атарга әмер бирде. Ирләрне бәйләделәр дә эчке-тышкы киемнәре, баш киемнәре белән бергә ут бөркеп торган мичкә ыргыттылар. Патшаның кадгый әмерен үтәп, мичне чамадан тыш нык якканнар иде. Шуңа күрә Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгүне алып килгән сугышчыларны ялкын шундук көйдереп үтерде. Нәбүхаднесар патша шунда гаҗәпләнеп урыннан сикереп торды да киңәшчеләреннән: "Без ут эченә 3 кенә кешене бәйләп аттык түгелме?" дип сорады. "Ләкин мин ут эчендә бәйләнмәгән 4 кешенең йөрүен күрәм, һәм аларга һич нинди зыян килмәгән. 4-нчесе исә илаһи затны хәтерләтә", диде. Нәбүхаднесар ут булып кызган мич авызына килеп: "Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгү, чыгыгыз аннан һәм бире килегез", дип дәште. Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгү ут эченнән чыктылар. Түрәләр, җитәкчеләр, өлкә идарәчеләре ва патша киңәшчеләре әлеге 3 ир янына җыелдылар һәм аларга утның зыян салмавын күрделәр. Чәчләре дә көймәгән, киемнәре дә әвәлгечә калган, аларга хәтта ут төтен исе дә сеңмәгән. Нәбүхаднесар әйтте: "Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгүнең Алласына мактау шөкерләр яусын. Ул үзенең фәрештәсен җибәреп, үзенә ышаныч баглаган кылларын бәладән йылып алды. Инде әмер итәмен: әгәр нинди дә булса халыктан яисә кавымнан яки кабиләдән бер кеше Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгү иман иткән Аллаһыга каршы күфер сүз сөйли калса, ул үзе кисәкләргә туракланып, йорты хәрабә хәленә китереләчәк. Чөнки аларның Алласы кебек коткара алучы башка илаһ юктыр." Патша шушы вакыйгадан соң
Шадрах, Мишах һәм Әбеднәгүне Бабил җирендә бөек дәрәҗәләргә күтәрде.